Исәнмесез, яңалыкларына башладык. 4 март яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Ике атна буе игътибар үзәгендә булган киләчәк уеннарыннан башлыйбыз. Якшәмбе кичендә беренче тапкыр оештырылган халыкара ярышлар тәмамланды. Ябылу тантанасы Казан Экспо күргәзмәләре үзәгендә узды. Аның беренче нәтиҗәсе билгеле, киләчәк уеннарын 2 миллиардтан артык тапкыр караганнар. Димәк, Татарстан шуның кадәр бөтен дөньяда яңгыраган. Тантанада рәис Рөстәм Миннеханов белән Россия хөкүмәт рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенко катнашты. 107 илдән килгән 2000 киберспортчы нинди хис-тойгылар белән таралыша? Илдар Сафиуллин дәвам итә. Казан Экспоға җыелган тамашачылар турнирдагы иң кызыклы мизгелләрне хәтердә яңарта. 2 атналык ачылыш тантанасында киләчәккә сәфәр кылган геройлар хәзер инде үткәнне барлый. Монда чырлар агышы тасвирлана. Элегелектән җитезлеккә, төгәллеккә зур игътибар биргәннәр. Вакытлар узу белән профессиональ спорт төрләре барлыкка килгән. Һәм менә Казанда тагын бер тарихи вакыйга. Беренче мәртәбә оештырылган киләчәк уеннарының ябылу тантанасы. Бу кичә тантаналда бераз моңсу да Рөстәм Миннеханов. Ул Казан Эксподагы йомгаклау чарасына килгән кунакларны русча һәм татарча сәламләде. Әлеге вакыйга республиканы дөнья дәрәҗәсендә танытты. Татарстан рәисе ил җитәкчелегенә һәм кунакларга рәхмәт сүзләрен җиткерә. Я искренне хочу поблагодарить руководство нашей страны, нашего президента Владимира Владимировича Путина за оказанное доверие провести это мероприятие у нас, здесь, в Татарстане, нашей столице, городе Казани. Поблагодарить глав государств, которые нашли время и приняли участие на открытии этого большого праздника. Аплодисменты нашим главам государств. Кунакларны Россия хөкүмәт рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенко да сәламләде. Татарстанга зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Сез кунакчылык, оештыру, иминлек мәсьәләләре буенча югары дәрәҗәдәге осталык күрсәттегез. Катнашучылар өчен бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Казан турнир белән саубуллаша, тик киләчәк уеннары әле башлана гына. Без эстафетаны башка илләргә тапшырабыз. Киләчәк уеннары ул көч сынашудан тыш заманча технологияләр мәйданында ябылу тантанасында цифрлы инновацияләрнең кешелек тормышы белән тыгыз бәйләнештә булуы тасвирлана. Алдынгы технологияләр фәндәге яңа ачышлар максатларны, хыялларны чынга ашырырга ярдәм итә. Ачылыш тантанасында кинәт туктап калган робот Эд соңгы көнне яңадан аягына басып кабат бии башлады. Личного развития и прогресса науки и технологий. Ябылу тантанасында тагын бер герой Чебурашкада кушылды. Ул башта Марио образында чыгыш ясый, Эдуард Хиллнең Троллоло хитен башкара. Бу Бразилиянең футбол командасы балачактан туп типсәләр дә киләчәк уеннарында җиңү яулый алмаганнар, тик кәефләре күтәренке, чөнки яңа төрле ярыш. Уңышка ирешү өчен физик әзерлек кенә җитми ди кунаклар. Виртуаль дөньяда да уста булу шарт. Бу ярыш Бразилия егетләре өчен зур тәҗрибә. Биек кар көртләрен күрү өчен дә Казанга тагын килер идек диләр. Мондый турнирны бер кайда да күргәнем юк иде, искиткеч, безгә бик ошады. Буш вакытларда Казан белән дә таныштык. Кичен урамда курыкмыйча рәхәтләнеп йөрергә була, иминлек югары дәрәҗәдә. Ярышка килгәндә без бер гол аермасы белән Кытайларга оттырдык. Тамашачылар Казан Эксподагы ябылу тантанасына якыннары, гаиләләре белән килгән. Казан бер каяда булмаган яңа спорт чарасы белән бөтен дөньяга танылды диләр. Бу зур горурлык. Киләчәк уеннарның үтүе белән горурланабыз. Шаңкыра балаларыбызның киләчәге булгач, шуны карарга уйладык. Әле кайчан буламы, юкмы тагы Казанда шундый уеннар? Миңа киләчәк уеннары бик ошады. Мин баскетболда, футболда, фиджитал лазертагта булдым. Без лазертаг, баскетбол, хоккей, фиджитал хоккей уеннарын карадык. Ул уеннарны караганда юкса үзең уйнаган шикелле булып утырдык. Ике атна барган киләчәк уеннарында спортның 21 төрендә ярыштылар. 107 илдән 2000 артык спортчы җыелган иде. Йомгаклау тантанасы алдыннан гына футбол буенча финал уеннары үтте. Казан Эксподагы хәлиткеч ярышны Рөстәм Миннеханов һәм дәрәҗәле кунаклар тамаша кылды. Командаларны, кунакларны каршы алу, узатып йөрүдә волонтерларның тырышлыгы зур. Алар оештыручыларның төп ярдәмчесе Рөстәм Миннеханов, Дмитрий Чернышенко һәм Олег Матыцин уеннарның йомгаклау көнендә иң алдынгы волонтерларны хөрмәтләде. Алар 2000-дән артык. Россиянең 46 төбәгеннән 22 илдән җыелганнар.
Киләчәк уеннары алдагы елларда тагын кайсы илләрдә узар, бу әлегә билгесез. Ачылыш тантанасында Казакстан һәм Үзбәкстан президентлары үзләрендә үткәрү теләген белдергән иде. Ул кайда гына оештырылса да, Олимпия уеннарына Афинда нигез салынган кебек башлангыч булып Россия һәм Казан торачак. Я считаю, что это тоже открытие. Biz киләчәк уеннарын үзебезнең ил эчендә генә уздыру яклы түгел, хәзерге заманда бу мөмкин дә булмас иде. Аны бөтен кеше күрсен, кызыксынсыннар, без фиджитал уеннарның стандартын, регламентын булдырдык. Ә киләчәктә инде бөтен спорт җәмәгатьчелеге аны шушы нигезгә таянып үстергә тиеш дип саныйм. Гадәттә алдагы тормышның нинди булачагын фаразлап булмый дип әйтәләр, ә Казан киләчәкнең нинди булачагын күрсәтте. Ике атна дәвамында башкалабызда үткән киләчәк уеннарында гадәти ярышлар белән бер рәттән виртуаль төрләрдә дә бер мәйданда осталыкларын күрсәттеләр. Киләчәктә әлеге яңа төр дөньяның төрле илләрендә үсеш алачак. Ә Казан һичшиксез бу ярышны барлыкка китерүче буларак тарихка кереп калыр. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Киләчәк уеннарның ябылу тантанасын безнең канал бүген кичке сәгать 10-да күрсәтәчәк. Күрмәй калгансыз икән, ТМВ-га кушыла аласыз. Бүген Түбән Камада берничә мөһим социаль объект кулланылышка тапшырылды. Барок авылының күп балалы гаиләләр яшәячәк микрорайонын газга тоташтырдылар. Моннан тыш Сибур компаниясенең спорт үзәге дә ачылды. Район өчен мөһим вакыйгаларның тагын берсе Түбән Кама үзәк күп профильле хастаханәсенең терапия корпусын төзекләндерү. Бина 30 елдан артык ремонтламаган була, хәзер биредә 350 меңгә якын кеше кабул итә алачаклар. Хастаханәдәге үзгәрешләрне Инзилә Хусаинова күреп кайтты. Отображается информация о начале транспортировки к нам в стационар. Рөстәм Миңнеханов хастаханәнең яңа төзекләндерелгән терапия корпусы белән таныша. Бина 1990 елда салынган һәм шуннан бирле бер тапкыр да ремонтланмаган. Аны республика программасы буенча төзекләндерәләр. Сопровождение большое. Работает доктор. В этих шкафах бумага потом, когда я увидел, 2022 елда башланган эшләр быел төгәлләнде. Ул 761 миллион сумга төшкән. Пациентларны күрәбез. Алдан килгәндә, бригада скорой помощьлары белән алып килгәндә, бөтен пациентларны безгә оповещение бирә. Без аны күрәбез информационная система аша. Я планшет, я экран приемное отделениендә установлен икән. Күреп, бөтен карталарны белергә була. Вот зеленым выделены те помещения, которые на сегодняшний день отремонтированы, блоки лечебные. То есть помощь для пациентов с болезнью системы кровообращения мы сегодня организовали. Яңа медицина җайланмалары, заманча җиһазландырылган палаталар, компьютер томографиясе, рентген, ультратауш яздыру бүлмәләре, капиталь төзекләндерүдән соң хастаханә танымаслык булып үзгәрде дип белгечләр. Хәзер биредә 350 меңгә якын кешегә медицина ярдәме күрсәтә алачаклар. Шул исәптән Мамадыш һәм Яңа Шишмә районнарындагы авыруларга да моның өчен 180гә якын белгечне җәлеп иткәннәр. Ике көтә булгач анда тизрәк үтәләр кешеләр һәм МРТга, вот бездә бит инде МРТ вообще юк иде. Хәзер дә безнең НЦРМда МРТ килеп, МРТ булгач инде кешеләр бүтән городларга йөрмәйләр. Авыруларда үзгәрешләрне күреп сөенә, чиратлар азайды, дәвалау сыйфаты яхшырды диләр. Мондай больницалар бездә күптәннән булганы юк иде. Бөтенесе удобстволары урынында, операциялардан соң әйбәт кенә карыйлар. Но уход әйбәт дигәс килә инде. Врачларыбыз әйбәт. Чиста матур. Бүтән отделларда былтыр булган идем. Алай түгел. Менә күрдем үземдә. У нас остается отделение реабилитации, это СВО и все-таки возвращение людских ресурсов. Все-таки мы считаем, 3-й уровень реабилитации сделать надо. Быел биредә үзәк нерв системасы авырулары булган кешеләр өчен 20 урынлык стационар тернәкләндерү бүлеге ачарга планлаштыралар. Онда яңа җайланмалар сатып алу өчен федераль бюджеттан 45 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Инзилә Хусаинова, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. Түбән Кама районы Барок авылындагы күп балалы гаиләләрнең йортларына бүген газ керде. Шатлыклы вакыйга белән котларга Татарстан рәисе дә килде. Газлаштырып бетерү программасы буенча трубаларны 417 йортка кадәр сузганнар. Рөстәм Миңнеханов Россия президентына шундый программа булдырганы өчен рәхмәтен җиткерде. Исегезгә төшерәбез. Владимир Путин еллык юлламасында программаны тагын да зурайтып, бакчачылык ширкәтләрен газлаштыра башлау бурычы куйды. Барок тирәсендәге микрорайонда 19 километрга труба сузылган. Газлаштырып бетерү программасы буенча
буенча 77 килешүдә имзалаганнар. Зәңгәр ягулык 44 йортта бар инде. Яңа микрорайон бик тиз төзелә. Монда электр кертәләре, телефон чыбыклары сузалар, юллар салына. Рөстәм Миннеханов бистә халкы һәм газ хезмәткәрләре белән аралашты. Бүген зур тантана 417 йорт газны кабул итәләр. Шуның 44-е таштырылган. Әлбәттә, гаилә өчен бу бик зур кирәк һәм зур эш. Слова огромной благодарности нашему президенту, то, что программа газификации, она программа президентская. И, конечно же, слова благодарности системе «Газпром», Алексею Борисовичу Миллеру, вот 2 подразделения, и Казань Трансгаз, и Межрегионгаз. Они достойно выполняют поставленные задачи. Башка яңалыкларга күчәбез. Кар ничек эрер, тәүлектә уртача температура нинди булыр? Бу айда күпме явым-төшем теркәләре? Быел Казанда су басушуларга бәйле булачак. Башкалада кар катламы урыны белән 2 метрга җитә, туң 50 сантиметрдан кин. Шуңа март ахырында Казанның 12 квадрат метр майданын су басу ихтималы бар. Ул кемнәргә кагыла соң? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Совет районының Әки бистәсе ел сайын яз җитүгә авыл буйлап агучы менә шушы Киндерка елгасы ярларыннан ташып, якын тирәдәге менә бу йортларны һәм хуҗалыкларны су баса. Быел да авылга шундый куркыныч яный һәм мондый су басу ихтималы булган торак пунктлар Казанда 2 дистәгә якын. Ел сайын су баса. Быел тоже суны көтәбез, идән астын гел карап торабыз. Әлфия Кәримова авиатөзелеш районының Коры елга бистәсеннән ул яшәгән Ударный урамы халкы һәр язны куркып көтеп тора. Быел бик куркабыз, нитәбез, безнең грунтовый суда бар, бөтен урамнан, 3 урамнан безгә су килә. Чулюскин, Керченский, Чапаева, Верхоянский бөтен урам бездә тора. Быел су басуга каршы көрәш чараларын кыштан ук күрергә булганнар. Кар яуган сайын аны тиз арада чыгарырга тырышалар. Узган атнада юл аркылы урнаштырылган су үткәргеч трубаларны чистартуга киришкәннәр. Без монда асфальт астына труба бара. Аларның башларын чистартабыз, су үтсен дип. Яңа Савин һәм авиатөзелеш районнарында су басу куркынычы булган 4 бистә бар. Барысы да күзәтү астында дип сөйләделәр бүген Казан мэриясендә. Карларны чыгарабыз, әкемнәр контрактларын булдылар. Шуңа күрә эшнең бүгенге көндә түгел инде. Бер айлык башладык. Шуңа күрә яз килә, ул үзендә хәзер әйтсәк, тиз килсә батабыз, әкемнәр килсә, обысыны бар инде. Күз көне без каналларны чистарттык. Тирән әйттек каналларны. Агачларны кисеп анда Бу атнада су басуга каршы чаралар көчәйтелгән режимда күрелә башлый. Бу вазгыять мартның 3 декадасында катлаулы булыр дип көтелә. Кар катламы кайбер җирләрдә 2 метрга җитүен һәм туңның 50-70 сантиметр гына икәнлеген исәпкә алып, башкаланың 12 квадрат километр мәйданы су астында калырга мөмкин. Мы потому что исходим из опыта прошлых лет. Узган еллар тәҗрибәсенә таянабыз. Кызганыч, Казанны су басмый калганы юк. Без әзер. Чаралар күптән күрелде. Иртәгәдән коткаручылар җитди укулар узачак. Техника һәм белгечләрнең әзерлеге тикшереләчәк. 119 техника, 120 су суырту җайланмасы бар. Завтра, послезавтра пройдут учения достаточно серьезные. Су басу ихтималы нигездә бистәләргә яный. Күбесе Совет районында. Ныкса, Вертилевка, Киндерка, Идел буенда урнашкан йортлар шундый зонада. Исемлектә 400-гә якын хуҗалык. Никаких вот на погодные условия, что будет снег ровно таять. Һава торышы яхшы булыр да кар әкрен генә эреп, җайлы гына елга ерганаклары буйлап агып китәр дип өметләнеп ятмаска кирәк. Иң начарына әзер булыгыз. Кисәк җылтып җибәрсә, һәркем үз җирлекләрен белә. Су басу ихтималы булган урыннарны күзәтеп тору зарур. Ялгыз яшәүчеләргә, өлкәннәргә игътибар кирәк. Һава торышына килгәндә март башы шактый җылы тора. Ай уртасында кабат 15 градуска кадәр салкыннар көтелә, апрель явым-төшемнәргә бай булачак диләр. Шуңа башкарыла торган эшләр әлеге фаразларга карап планлаштырыла. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Иван Климов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанга язны беренче хәбәрчеләре кара каргалар килгән, аларны биоресурслар буенча Дәүләт комитетының Чүпрәле районы бүлеге хезмәткәрләре күреп алган. Кара карга килсә, бер айдан кар китәр дип дигән бурынгылар. Башта кошларның аталары кайтып агачка якыра, аннары аналары килә. Кара каргалар хәзер кайтуларын белдереп, көн сайын тавыш бирәләр. Тиздән алар артыннан сыерчык, миләш чыпчыгы һәм тургайлар юлга кузгалачак.
Яңа оқу елына Татарстанда яңа 11 мәктәп ачылырга тиеш, оларда 9000 бала белем алачак. Яңа оқу йортлары моңарчы мәктәпләр булмаган яисә урын җитмәгән җирләрдә салына. Казанның 14нче микрорайоны, Яңа Горки, Весна-Торак комплексы, Биектау, Лаиш районнары, Ярчалы шәһәре. Бу хакта бүген журналистларга хөкүмәт йортында мәгариф министры Илсур Хәдиуллин сөйләде. Төзелеш мәгариф илкүләм проекты буенча алып барыла. Республикага 2019 елдан бу максатка 28 миллиард сум акча бүленә. Мәктәпләрдә 18 спорт залы да төзекләндерелгән. 16 һөнәри белем бирү оешмасында 64 остахана ачылган. Хәзер мәгариф тормаган кадрлар кытлыгы борчый, математика, химия, физика, рус теле укытучылары җитми. Проблеманы төрле программалар ярдәмендә хәл итәргә телиләр. Ал укытучысы программасы буенча 51 белгечкә 1 миллион сум акча түләгәннәр инде. Монда комплекслы булырга тиеш хәл итү өчен. Тормышы да, хезмәте дә, туру урыны да, авыллардагы яшьләрнең булуы да, бакчаның булуы да, мәктәпнең булуы да, мәктәпләргә дә булмый икән, без аларны ябабыз икән, анда кем килсә, менә без үзебез үз кулыбыз белән килеп чыга, мәктәпләрне ябарга тиеш булабыз дип балалар булма аркасында. Яшьләр килсен, яшьләр калырлар, ул вакытта киләчәк була. БРИКС илләре саммиты алдыннан Казанның Яңа Сабин һәм авиатөзелеш районнарында 8 чакрым юл төзекләндереләчәк. Транспорт инфраструктурасын яхшырту халык иминлеге өчен кирәк ди район башлыгы Фәнис Нурмөхәмәтов. Юлларны имин сыйфатлы юллар илкүләм проекты буенча яңартачаклар. Кыпылов, Гаврилов, Фатих Әмирхан, Чистай урамнарын ремонт көтелә. Коммуналь хуҗалык тармакта да план зурдан. Борисоглебская бистәсендә су үткәргеч турба салына, шулай ук бистә медицина ярдәме үзәге барлыкка киләчәк. Гомумән районда 14 бистә бар, аларда 45 мең кеше яши. Аларның гызыры буенча былтыр 12 урамда яктырткычлар яңартылган, шүк түгү өчен 12 контейнер мәйданы да төзелгән. БРИКС саммитына Казан аэропортында пассажирларны кертү чыгару өчен яңа контроль пункт төзеләчәк, машина кую урыннарында төзекләндерәләр. Моның өчен 200 миллион сум акча бүленә. Тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Фәрит Мөхәммәтшин хезмәт ветераны Дания Дәүләтшинага дуслык орденын тапшырды. Ул 1970-80 елларда ТССР Югары Советының президиум секретаре булып торган. Дәүләт бүләге аңа күп еллык нәтиҗәле эшчәнлеге өчен бирелә. 3 мартта Дания ханым 90 яшын тутырган. Дәүләт Советы рәисе парламентаризм үсешенә керткән өлеше өчен рәхмәтен белдерде. Дания Дәүләтшина Алексеевский районында 14 ел эшләгән. Шул вакытта ук юл салынган, торак йортлар һәм социаль объектлар төзелгән. Дания Дәүләтшина 4 тапкыр депутат булып та сайлана. Укытучы буларак хезмәт юлы, җитәкчелек постларындагы эшчәнлеге кайда гына эшләмәгән, ничә районда укытучы булып башлаган, комсомолдан, аннары совет эшенә күчеп, аннары безнең Югары Советта туган көнегез белән 8 март киләчәк белән. Я как слежу за тобой. Серьезно? И ты еще такой молодой. Шулай. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан Казанда Татарстанның иң алдынгы гүзәл затларын хөрмәтләделәр. Ел хатын-кызы дип аталучы конкурс республикада 30 елга якын уздырыла. Анда төрле өлкәләрдә казанышларга ирешкән хатын-кызларны бүләклиләр. Син кем дип сорамагыз. Мин караба ерләүче. Рәмзия Хәбибуллина үз һөнәренең матурлыгын, башкарган хезмәтнең кирәклеген тасвирлау өчен шигырь иҗат иткән. Орча районы Мәмсә авылыннан комбайнчы ул. Бункирашлыкка тула. Менә артта каланда тизем булып салам ниләр, менә шулар бик рәхәт. Сәхнәдә яңгыраган бөтен чыгышлар әйтелгән матур сүзләр, гүзәл затлар хөрмәтенә. Республика дәрәҗәсендә үткәрелүче ел хатын-кызы конкурсына йомгакны Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында ясадылар. Республика җитәкчелеге исеменнән тәбрикләү сүзләрен Татарстан Дәүләт Совет рәисе урынбасары Марат Әхмәтов җиткерде. Хатын-кыздан башка дөнья булыр иде микән? Булса да, гомумән, ул нинди булыр иде? Әгәр инде була калса да, ул әлбәттә ниндидер кояшсыз суры бер көн булыр иде. Һәм шуңа күрә менә үзегезгә без бүген һәм һәр даим әйтергә тырышабыз, җанымның яртысы дип.
Безгә сез бик кирәк. Быел Россияда билгеләп үтелүче гаилә елы уңайыннан конкурста гаилә кыйммәтләренә күп балалы аналарга зур игътибар бирелгән. Татьяна Фарваева Баулудан, ул 9 бала анасы, үзе тернәкләндерү үзәгендә эшли. Это большая семья. Безнең гаилә бик зур һәм тату, балалар бер-берсенә ярдәм итәләр. Минем өйләнешкәндә безнең ким дигәндә 5 бала булыр дип әйткән иде. 9-га җитте. Мин аларны бик яратам. Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев конкурстагы гүзәл затларга видео элемтә аша мөрәҗәгать итте. Ул ана дигән бөек төшенчәнең асылы турында сөйли. Без күп балалы аналарга кадәр хөрмәт күрсәтәбез. Аларның фидакар хезмәтен батырлыкка тиңлибез. Бөек ватан сугышының барлык михнәтләрен кичергән аналарга, өлкән буынга тирән ихтирамыбызны юллыйбыз. Махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләрнең аналары һәм аларның көчле рухы, сабырлыгы алдында без баш иябез. Тирән хөрмәткә лаеклы хатын-кызларның берсе Азнакайдан Таһира Әсәнова, аңа 100 яшь, ярты гасырга якын мөгаллим булып эшләгән. Барсына да рәхмәт, чөнки тормышыбыз шул хатлайбет, нәрсә арык дисәк, шул бар кибетләрдә. Әниләр безне балачактан мәрхәмәтле, итәгатьле итеп тәрбияләде, ди Татарстан Дәүләт Советы депутаты Илшат Әминов. Ул хатын-кызларны котларга үзе дә әнисе Сәвия ханым белән килгән. У мужчины одно предназначение в жизни. Бу тормышта ир-атларның бурычы бер, ул да булса янәшәңдәге хатын-кызны бәхетле итү. Сезнең яныгызда һәрчак сезне бәхетле итәрлек кешеләр булсын. Бүләкләнүчеләр арасында эшмәкәрләр, галимнәр, ветераннар бар. Уңышның сире тырышлык диләр. Бик үземне бәхетле итеп сизәм. Минем әни кичкенәдән эш сөйгәнне, ил сөяр дигәндә эшләп балам, эшләсәң онытмаслар дигән. Конкурста ир-егетләрен дә хөрмәтләделәр. Алар СВО зонасындагыларга ярдәм итә, мохтаҗларга булыша. Яршалыдан Рөстәм Гатин 1 ел ярым дәвамында Татарстан шефлыкка алган Лисичанскта урам ашханасы оештырып җирле халыкны сыйлый. Хәрби операция башлангач, мин урында утыра алмадым. Тыныч кына шуңа алдым да әйттем, мин андай булырга тиеш, дусларымны җыйдым да киттем. Быел конкурста 300-дән артык кеше катнашкан, алар һәммәсе дә тырышлык, сабырлык һәм фидакарлык үрнәге булып тора. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Владимир Путинның Татарстандагы сайлау штабында волонтерлар һәм студентлар аның ышанычлы заты, волейболчы, халыкара спорт остасы, Россияны атказанган тренеры Владимир Алекна белән очрашты. Ул аларны үзе белән таныштырып, республикада һәм илдә спортны җәелдерүгә юнәлдерелгән проектлар турында сөйләде. Владимир Алекна Казан турында китап язарга тели, ул спорт объектларына югары бәя биреп, башкала бөтен ил үсешен күрсәтүче шәһәрләрнең берсе дип атады. Посмотрите, сколько строится. Уйлап кына карагыз, илдә күпме спорт объектлары төзелә. Бу зур шәһәрләргә генә түгел, төбәкләргә дә кагылам. Казанны юкка гына спорт башкаласы дип атамаганнардыр. Монда объектларның өлеше зур. Һәрберсендә төрле дәрәҗәдәге чараларны оештырып була. Любого уровня. Россия президентына кандидатлары төбәкләрдә сайлаучылар белән очрашуларын дәвам итә. ЛДПРдан Леонид Слуцкий Луганск халык республикасына барган. Ул Донбассның технологик университеты студентлары һәм мөгаллимнәре белән очраша. Анда торгызылучы мәктәпне карый. КПРФтан кандидат Николай Харитонов Мәскәү өлкәсенә эшлекле сәфәре барышында Щелково хлеб заводына килгән, монда яңа технологик линияләр автоматлаштырылган цехта ачылган. Владислав Даванков Волгоградка барган, монда ул төзекләндерелгән онкология үзәген карый. Табиблар Новые люди партиясе кандидатына заманча җиһазларны күрсәтә. Пациентларның сәламәтлеген табиблар гына түгел, ясалма интеллектта күзәтеп тора диләр. Казанда бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены башланды. Монда Россиянең 50 төбәгеннән һәм чит илләрдән 800 кеше бизнес вәкиле һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре катнаша. Бүген алар авылларда җитештерелгән азык-төлекне эшкәртү һәм сату турында фикер алышты. Әйтик, Астрахан өлкәсеннән килүчеләр карбыз, кавын үстерү, аннан бал һәм кайнатмалар ясау тәҗрибәсе белән уртаклашты. Мурманск өлкәсе вәкиле Татарстанда эшләтеп җибәрергә ниятләгән проектын тәкъдим итә. Ул сарык үрчетү һәм аның итен эшкәртүгә кагыла. Терлек суyu цехы ясарга тели. Шулай ук трасса буйлап кибетләр ачу тәкъдиме белән дә чыктылар. Моннан тыш, бүген катнашучылар татар брендларын таныту турында сөйләште. Исемлектә татар тукымлы атлар, аударыш уены, татар казы, татар балы һәм башкалар да бар. Бренд ул халыкны, регионны үстерә торган, күрсәтә белә торган әйбер. Менә шуңа күрә бүген иң беренче итеп күтәрелде дә һәм күрсәттеләр дә инде.
татаратын. Тагын шул брендларның берсе дияр идем мин. Ул үзебезнең милли уеннарыбыз. Менә шул милли уеннарыбызның бик көчле итеп үсеп бара. Без инде төмәндә үзебезнең авыллардан җыябыз, җиләкләр инде гөмбә җыябыз. Менә безнеке ниятебез бар инде шул җиләк безнең гөмбәләрдән итләп кенә переработка ясап башларга. Шул переработка ясап, упаковать итеп инде Алла бирсә магазиннарга, башка регионнар белән сотрудничать итеп инде шулай эшләргә итәбез. Иртәгә Рөстәм Миңнеханов катнашында җыенның пленар утырышы үтәчәк, шулай ук Россия төбәкләрендә җитештерелгән продукция һәм халык кәсебе товарларыннан торган күргәзмә ярминкәдә оештырыла. Тагын 7 көннән Рамазан айы башлана. Беренче тәравих намазы 10 март кичендә укылачак. 11 март уразаның беренче көне. Татарстан диния нәзәрәтендә бүген изге айга әзерлек турында сөйләделәр. Инде хәбәр иткәнебезчә, республикада кеше күп йөри торган урындагы биналарны бизәү буенча нурлы Рамазан конкурсы игълан ителде. Рәсемнәр дини темага багышланган булырга тиеш, җиңүче хаҗга юллама белән бүләкләнә. Татар азаны конкурсында 5 алып 11 яшькәчә малайлар азанның аһаңны матур яңгырашлы булуы, татар мәхәме белән укылуында осталыгын күрсәтә ала. Җиңүчеләрнең тавышы республиканың төрле мәчетләрендә яңгырайчак. Елдагыча Рамазан изге гамәлләр ае марафоны да оештырыла. Теләгән һәр кешенең зәкат хәйрия фондына мөрәҗәгать итеп, ярдәм күрсәтү яки алу мөмкинлеге дә бар. 12нче тапкыр узучы республика илкүләм ифтар 29 мартка билгеләнгән. Казан Экспода 12 мең кеше җыелыр дип көтелә. Быел ураза гаете 10 апрельдә була. Иң кимендә 20 баланы тернәкләндерү һәм дәвалау курслары өчен акчалата ярдәм итәргә ниятлибез. Һәм ай дәвамында шулай иң кимендә 500 мохтаҗ гаиләгә без азык-төлекләрдә ярдәм күрсәтергә ниятлибез. Нурлы Рамазан дигән конкурсларның булуы, айрым бер мөхит булдыру. Yani Ramazanımız illa fakat мәчетләребездә генә булмасын, табыннарыбызда гына булмасын, әмма ләкин тышкы яктан да булсын. Йортларыбызда, хәтта конкурста катнашмасаң да, биналарыңда мотор иттереп шулай бизәлешләрен куйсаң, зиннәтләп куйсаң, җәлеп итсәң, нигә соң менә яңа елларга башка бәйрәмнәргә ясыйбыз бит? Нигә моны ясамаска кем тыя? Бүгенгә шундый хәбәрләр иде. Сау-сәламәт булыгыз. Татар шарф кибете ихлас күңелдән барлык гүзәл затларны 8 март бәйрәме белән котлап, берсеннән берсе матур, зәвыклы милли бизәкләр төшерелгән яулыклар тәкъдим итә. Рәхим итегез, Татар шарф кибете. Казан шәһәре Каюм Насыйри урамы 11-нче йорт. Иң көчле батырлар Татарстан чемпионатында. Көрәшчеләребез өчен җан атыйк. Хотите знать, что будет дальше? Самый точный тест на беременность за 290 рублей по программе «Страна Гемотест». Подробности на gematest.ru. Исемең ничек? Азгар Шакиров. Жылак. 22 февральдән илебез кинотеатрларында. Разве нужен повод, чтобы обнять? Или повод, чтобы подарить цветы? Радовать близких стало еще проще. Воспользуйтесь акцией «Скидка 100% для новых клиентов от Центра Финанс и получите деньги без процентов и переплат. Дарите любовь без повода. С остальным поможем в офисах Центра Финанс. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда явым-төшем күзәтеләчәк. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода мәгълүматы буенча, Арча, Кукмара, Биектауда болытлы, бераз кар явачак. Көндез температура 0 градустан 2 градуска кадәр салкын. Төнлә 10 градустан 12 градуска кадәр салкын. Буа Тәтеш Чүпрәлдә болытлы, кар фаразлана. Көндез температура 1-3, төнлә 8-10 градус салкын вәгъдә ителә. Чистай, Нурлат һәм Мамадышта явым-төшем. Көндез температура 1-3, төнлә 8-10 градус салкын. Ярчалы, Түбәнкама һәм Минзәләдә болытлы, аз гына кар. Көндез температура 0-2 градус, төнлә 8-11 градус салкын. Әлмәт, Азнакай, Бөгелмәдә температура көндез -1 градустан -3 градуска кадәр, төнлә -6 градустан -8 градуска кадәр. Монда да болытлы һәм явым-төшем.
Республиканың туристик шәһәрләрендә дә болытлы булачак. Зиядә көндез температура 0 градус, болытлы һәм карлы булачак. Төнлә 10 градус салкын. Булгарда көндез -2, төнлә -8. Монда болытлы һәм явым-төшемсез. Алабугада болытлы бераз кар. Көндез температура 0 градус, төнлә 8 градус салкын. Казанда болытлы, явым-төшем көтелә. Көндез температура 0, төнлә -8 градус. Атмосфера басымы нормадан югарырак. Ул төркемеш баганасын 759 мм тәшкил итә. Җил төньяктан секундына якынча 2 метр тизлектә. Дымлылык 71%. Җирнең магнит кары тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студиядә мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.